Шулай үлчәп торасыз димәк? Әйе, һәрберсен. Башта менә үлчәп, бөтен түгәрәкләрне ясыйбыз. Камырларны шулай ясап куябыз. Аннары соң фарышын да шулай үлчәп салабыз. Үлчәгән. Ә менә бөгү буенча берәр нинди таләпләре бармы? Шулай бөгелергә тиеш дигән. Да, менә үзебезнең узорыбыз бар. Шулай, чтобы ачылмаска, матур иттереп ясар өчен. Моны берәрсе өйрәттеме соң? Эшли башлаган вакытта инде. Ну да инде, килделәр Алисийскийдан анда. Идемнан алар күрсәтеп киттеләр. Көнгә ничәне ясыйсыз менә өчпочмак, мәсәлән? Меңнән артык та була. Шушылай эшләгән вакытта бер-берегезнең күңелен күрү өчен дөнья хәлләре турында сөйләшәсезме соң? Чё-то сез тып-тыныч кына утырасыз. Вакыт-вакыт җырлап та җибәрәбез. Җырлап? Да. Бу әле иртәгә уянып бетмәгән. Габделфәт Сафинның Уфалла арбасын. Арыган вакытларда. Ризыкның тәмлелеге нәрсәдән тора дип уйлыйсыз? Кешенең энергетикасына бәйлеме ул? Бәйле. Барыдыр инде, күңел җылысы биреләдер. Шуларга күрә тәмледер. Тәмле булмаса, бу хәтле ясатмаслар иде. Бик күп ясыйбыз бит.